Тайсуганга ул иртә таң белән барып төште. Алайда инде авыл тынып калган, карияның улысы кишесе зәй буендагы булын аланнарга күчкән иде. Кичне көтмәде, чалгы янаган тавышлар ишетелеп үк торган әрәмәлеккә төшеп китте. Габделрахман пишәнлеген белә егет. Көз-кыш ауга чыкканда үз аланнарын күрсәткән иде остазы. Шириге пакуслар белән чуарланган улы аланны тиз изләп тапты. Көткәненчә Габделрахман ак ситсы күлмәген җилбәгә җибәреп, кайырлы үскән тукран башлы сарут чабып маташа иде. Шәкертен күрүгә шатланса да, куанычын тышка чыгармады Габделрахман. Аны әле кичә генә күргәндәй әйтеп куйды. Килдеңме, кем Баһадир шах? Абдулла теге чаклардагыча кызармады. Ул инде монда үзенә Батыр шах дип, күпчелекнең исә ансын да пишеп Батырша дип эндәшүләренә күнегеп бара. Анысына әһәмият итеп тормады. Остазы белән ике куллап исәнләште дә як-ягына каранып алды. Пишәнченең станы Бөдерә өянке төбендә аты тугарылып куелган арба янында иде. Егет шунда таба китте һәм килә-килешкә тирәк ботагына элеп куелган чалгыны күреп алды. Янаучы тоткасына элеп куелган. Чалгыны алып, янап җибәрде, алан башына узды, остазы артыннан пакуска төште. Пишән дигәнең кытырып уңган быел, билдән. Алайда авырлык сизмәде Абдулла. Ни тотса, шуны булдыра торган Габделрахманның чалгысы чүкелгән, көйләнгән, уйнап тора. Хызурланып, киң сулап силтәнде егет. Аланның икенче башына чыкканда инде имамның үкчәсенә басты. Булай булса, сөйгәнемне әйттерәсең сән, Баһадир шах, дип шаяртты Габделрахман. Чалгысы көйле, үрчемле. Ай, чалгыда гына микән хикмәт. Миңа калса, син гади кисәү агачы белән дә шулай ук калдырыр идең. Мулла кәефләнеп көлеп җибәрде. Җырлана көлешә көн үзәгенә кадәр чаптылар. Ару талуны бар дип тә белмәде Абдулла. Бихисап гөлләр, гөнҗәләрнең хуш исенә күмелгән булында киерелеп эшләүе үзе бер хозурлык иде. Остазы исә бирешкәнен сиздерде, тәмам янып төште. Нәүбәттәге пакусын чыгуга, чалгысын җиргә кадады Габделрахман. Җитәр, сулу алайык, Баһадир шах. Сүзен әйтте дә, эре-эре атлап, станга таба китте имам. Абдулла исә аның артыннан карап торды да, чалгысын ястыктай кабарып торган пакуска куеп, зәйгә таба атлады. Бу турыда оеп кына тымызык ага иде елга. Демәк ки тирән. Егет як-ягына каранып алды да, анадан тума шишенеп, суга сикерде. Үргә каршы кылачлап йөзеп китте. Ул тәмам сафланып, хушланып калган хәлдә станга якынлашып килә иде. Күләгәдәге арба янына җитәрәк, кисәк җир тетрәгәндәй булды. Абдулла шайкалып алды, егылмаска дип мөгәлдәккә тотынды. Аннан исен җыеп, кабат алдына карады. Ялгышмаган, әлеге Бөдерә тирәк янындагы учак кырыенда, төнге ут тирәсендәге күбәләк сыман тутыя бөтерелеп йөри иде. Кырымлы калай чиләккә бер тутам мәтрүшкә салып маташкан кызга карап торды да, тетрәнеп куйды Абдулла. Тутыя пешүе җиткән чия булып өлгергән икән лабаса. Очлы җилкәләре түгәрәкләнеп киткән, буйга калыккан, ахыры шуңа биле тагыдан нечкәргән сыман. Кызның иңенә шуып төшкән ак яулыгы аның камыш чәчен, күз кашларын гел төн карасы иткән, ә битләре гөлҗимеш чәчәге булып янып чыккан. Җитмәсә, тирә-юнны хушлыкка күмгән бөтнек исе нәкъ менә тутыядан килә сыман. Күктән җиргә ингән бу фәрештәгә карап,
ымсынып күпме торгандыр, исенә килеп, як-ягына каранып алды. Бәхте бар икән, остазы якын тирәдә күренми иде. Ул яна кызга текәлде һәм шул мизгелдә аларның күзләре очрашты. Ай дип, җиңелчә кычкырып җибәрде Тутыя, читкә борылды, шул арада яулыгын башына шудырып мендерде, битен каплаганда әйтте. Шулай сүзеп карамасаңчы, Апуш абый. Сагындырдың, Тутыя. Әйем, уялтасың. Уялма, Тутыя. Багалмасы булып җиткәнсең. Әйем, алай әйтмә. Кыз кыенсынып тирәк төбенә китеп барды. Шундагы кием салым, капчык трупша ише нәрсәләр арасыннан киҗеле ашъяулыкка төргән зур төен ләңгәш белән катык алды. Күләгәгә табын әзерләргә тотынды. Абдулла исә бөгелеп-сыгылып эшләгән хатын-кыз җинесенә карап торудан уңайсызланып, учак янына килде. Мәтрүшкә исе бөркеп торган чиләккә карап уйланып калды. Менә син, әй, бәхет үзе кочагын җәя түгелме соң Абдуллага? Нигә аңа ничә еллар йөрәге түрендә йөрткән кадерле сүзләрен аулакта Тутыяның үзенә әйтеп калмаска? Бәлки язмыш үзе очраштыргандыр аларны бүген. Алайда атасы кая китәрсең? Башка ата-аналар җитү кызларының итәкләренә тотынып диярлек йөргәндә, Габделрахман мулланың кызын аулакта калдырып юкка чыгуы сәер иде. Аяк тавышлары ишетеп, артына борылды Абдулла һәм әрәмәдән чыгып килүче остазын күреп алды. Менә җиләк тә булды, диде Габделрахман, изрәп пешкән җимеш тулы эшләпәсен үлән өстенә куеп. Табын әзерләдеңме, кызым? Ипи кисмәгән, әткәй. Анысын гына кисәрбез, кызым. Габделрахман килгән уңайыннан ут өстендәге чиләкне алды, табын янына узды. Ягез, утырышыгыз, ризык җыйык. Төенчекне шишеп, 2 каса, бер бәләкәй чүлмәк алды, аларны тастымал белән сөрткәләде дә савытларга мәтрүшкә чәе койды мулла. Аннары пешкән йомырка, бәләкәй ләңкәш белән май, уч-уч шишара чыгарды, күпрек пешкән арыш ипи кисәргә тотынды. Үзең дә утыр, кызым, диде ул читтәрәк торган Тутыяга. Әйем, мин сез киткәч. Ярыйсың, барыбер пешән чирәк күбәгә җыярлык түгелдер әле. Алайда пакусларны әйләндерерсең, кызым. Мулла касәсен учына утыртып, аны бармакларын җәеп тотты да йотлыгып эчә башлады. Аннан савытын ашъяулыкка куеп, ипи телеменә үрелде. Эх, чәе дә булса, дип касәсен яна кулына алды Габделрахман. Аңа бер уч җиләк салды. Анысын бидгат диләр бит, хәзрәт. Абдулла да касәсенә үрелде, йотымлап кына эчәргә кереште. Ахмаклар сүзе, кем Баһадир шах. Бүтән шәрык кырылып чәй ичкәндә, нишләп әле ул безнең татарга гына бидгат булсын ди. Юк диген, юк. Менә трәк падишах хәзрәтләре Оренбург каласын шәпләп кенә салып бетерсә, Бухара, Чин ва Һинд мәмләкәтләре белән сәүдәне җайга салса, без дә аны әйрән урынына шәрбез әле буйырган булса. Сүздән сүз чыга дигәндәй, әңгәмә үзеннән үзе Чин ва Һинд мәмләкәтләренә, шәрык илләренә күчеп китте. Абдулла моны чираттагы дәресе итеп кабул итте һәм остазын һич бүлдерми тыңлады. Тутыя исә аларга сиздерми генә юкка чыкты. Кече аландагы пакусларны әйләндерергә ашыктымы, якын тирәдә җиләк эзләнүеме. Тамакларны туйдырып, озак итеп дуга кылганнан соң, Габделрахман инде тамам кыскарырга өлгергән күләгәгә чипшән түшәп, бераз ширим итеп аласы итте. Абдулла эше юктан арба янына килде. Тәртәләрне бер-беренә таба тартып, тәҗеләренең тигезлеген тикшерде. Сул як тәҗе озынрак сыман тоелды аңа.
аны күшәр башыннан ышкындырды да, арканны бөтөрүп кыскартты, яна урынына элде. Эш белән мавыгып сизмәгәндә, көннең кызуы җиткән, чалгы пәке белән кырылган баш түбәсе кызып эрер чиккә җиткән лабаса. Егет эшләпәсен эзләп китте. Учактан бер тарафта тузгыган пакус өстендә яткан тула эшләпәсен күтәреп алым дисә, аның астында тәлгәшләп җыелган кып-кызыл җиләк учмасы күреп телсез калды. Кинәт үзенең дә янып пешкән җиләк сыман кызарганын тойды, әллә нишләп китте. Менә йөрәге атылып чыгар да печән арасына тәгәрәп төшәр сыман. Шашып-шашынып кычкырасы, янәшәдәге тал тирәкләрне йолкып күккә чөясе килде Абдулланың. Беләкләрендә таулар ишәрдәй егәр артканын тойды. Шатлыгыннан иләсләнеп калган егет, эшләпәсен дә онытып, аланлыкка турып йөгерде. Остазын көтеп нитеп тормастан, кирелеп, печән чабарга тотынды. Моннан инде юл түбән тәгәри. Сөзәк үрдән аска таба азрак атлыйсы да, текә тау маңгайына басасы. Аннан исә үзәнлектә бормаланы баккан инеш, һәм аның ике як ярына ике урам булып утырган авыл уч төбендәгедәй күренә. Ташкишу юлы өстендәге мәчетле карьясы ул. Абдулла һавада тимердән ясалган чирек ай сүрәте күрмәкче булып, алга караш ташлады. Шу, нәрсә бу? Мәчетле урнашкан үзәннән ургылып төтен күтәрелә. Янгын. Кешеләргә ярдәм кирәктер мөгаен, ул талчыгуын да онытып йөгерә башлады. Тай битләвенә килеп җитүгә, күзгә күренмәс бер диварга бәрелгән кебек кисәк туктап калды. Авылны дүрт яклап та урап алган учакларда кибән булып ялкын котырына. Урамнарда халык йөгерешә, үзәкләргә төшеп балалар елый, хатын-кызлар шырылдый, кемнәрдер кычкырыша, тупас итеп сүгенгән авазлар ишетелеп китә. Бу хәлгә ни дияргә дә белми берәү уктырды да таудан түбәнгә атылды егет. Авылга килеп керүгә гаҗәпсенүе артты гына. Кабык түбәле бәләкәй генә кырый өйнең ишеге кайырып ташланган, тәрәзәләренең карындыклары ерткаланган, яңаклары җимерелгән, миче ишелгән. Ниткәндә булса, яу купкан мәллә дип уйларга өлгермәде, күрше йортта нидер дөпелдәде, каралты кура өстендә тузан болыты күтәрелде. Абдулла шунда ташланды. Капканы ачуга каршысына ике драгун килеп чыкты. Кулларында балта пышкы, үзләре кызмача. Алар егетне читән буена этеп җибәрделәр дә янәшәдәге хуҗалыкка таба атладылар. Фанатиклар бу татарлар, йортсыз җирсез калсалар калалар, ну чукынмыйлар, дип сөйләнде драгуннарның берсе. Абдулла ни булганын төшенергә тырышып, карындыгы йыртылган тәрәзәдән үй ишенә бакты. Түшәмнең матчасы кисеп төшерелгән,
миш жимірік, алайда басылған изілген кіші көрінмей. Мығайын Канаш әскаф кішілері бұлар деп ойлап алды егіт, һәм кері урамға шығып, ауыл ұртасына таба атлады. Урамның һәр ике яғындағы йортлар рәткә вайран ителгән иде. Мындый хәл исә аның фикрен куәтләде генә. Казанга Лука Канашевич дигән йырткыч бер әрхәрәй килүен, аның кешеләренең әтрәт белән авылларга чыгып, халыкны көчләп яисә юхалап чукындырып йөрүләрен ишеткән иде инде ул. Авылны урап яккан учакларның ни икәнен шунда гына төшенде Абдулла. Халайыкны куркытырга дип билгеле. Уйланып бара торгач, мәчет янындагы мәйданга килеп чыкты. Эй, мусафир! Арак эчәсеңме? Тон кирәкме? Әллә танамы? Бер тарафта басып торучы баштан аяк карага төренгән ике кара тунны күреп алды. Алларында ачык мишкә, шумышы өстендә, үзләре инде мишкәдәге шайтан суын кабып алырга өлгергәннәр бугай, авызлары йырык, телләрендә килде китте. Айда, курыкма, бушка сыйлыйбыз. Барын бушка бирәбез, дип кычкырды аларның узуны, янәшәдәге читән чуманнан нидер алып. Менә шушы тавык тәпиен муеныңа такта, хыт шумышы белән шөмер. Тун киеп ал, сыйырлы бул. 3 ел рәткә салым түләмәссең. Әлеге кара тун Абдулланың каршына чыгып, кулындагы кашын аның муенына элмәкче булды. Егет аны этеп җибәрде. Тегесе шайкала барып, шуманы өстенә ауды. Як-якка чылтырап, иреле-ваклы кашлар кыйылды. Хо, богатырь, дип сөйләнде кара тун аягына калкып. Килче, шумычы белән җиппәр. Шуны салып куйсаң, берне түгел, икене тагарсың әле. Абдулла инде мондагы мәхшәрнең ни нәрсә икәненә тамам төшенгән иде. Шул чак колагына икенче бер өн килеп ишетелде. Ая, мусафир, мөселманмы сән? Мөселман булсаң, йөгер, кач бу җирдән. Аксак кара тунныкылар монда, чукындыралар. Тавыш килгән якка борылса, шәши башы тузгыган бер бәндә. Кул аяклары бугаулы, үзе мәчет каршындагы баганага бәйләп куелган. Авылның имамы, яисә Лука Канашевич кешеләренә каршы чыгучыларның берсе бугай. Абдулла шунда ташланды. Исәбе бугауны ватып, тегене коткару иде. Тик багана янына барып җитә алмады, каршына һай-һаулап, алын арбага җигелгән атларын кыйнап, бер төркем драгун килеп чыкты. Ипләбрәк бакса, калтырап, титрәп китте. Иреннәре дерелдәде. Алын күчәргә тагылган калын арканда әйбәтләп шумартылган, гарәп хәрефләре белән нидер язылган озынча таш өстерәлеп килә иде. Кабер ташы. Бәй, бер генә дә түгел, күп икән алар монда. Драгуннар аларны зираттан юлкытып алганнар да шушында чыгарып ташлаганнар. Димәк ки, яңа салыначак ширкәү нигезенә. Вахшиләр, нишлисез сез, дип кычкырып җибәргәнен сизми дә калды Абдулла. Аңа җавап итеп берсе арттан җилкәсенә сөңге белән китереп сукты. Егет җиргә капланды. Ул да түгел, колагына тәкбир әйткәннәре ишетелде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илляһ. Түбәнештән бер төркем ират тәкбир әйтә-әйтә мәчеткә таба менеп килә иде. Кыска-кыска фәрман авазлары яңгырады. Залпам пли! Дистәләр шамылтык бер юлы гөрсүлдәде. Төркемдәгеләрнең икесе урам тузанында аунап калды. Калганнары ындыр артындагы урманга таба йөгерде. Абдулла исен җыеп аягына басканда, мондагылар бар да мәчет башына карап торалар иде.
Әлігі қара япанлы қаратунларының бірсі мәшіт қиығына ялтырап тұрған қаш біркітіп маташа. Жердәгілер ise ақырышып, аңа қуат беріп тұра. Оңғарақ, нақ маңғайына қада. Болды бұл, мұны қазір православный мәшіт десең де ярый. Күліші бітірмәділер, мәшіт башында тағы бірәу пайда болды. Ақ киндір күлмәгін жилбәгәй жибәргән ялан башлы бұзат һичшиксез мәшітлі кішісі еді. Ул қиықның сырт тақтасы бойлап килешкә, туза башлаган чабатасы белән қара туңға китереп типте, тегесе шырқылдап җиргә килеп төште. Авыл агай исә берни булмагандай кулындагы шалгысы белән селтәнде дә кашны чабып атты. Кинәт мылтык шартлады. Шалгылы бәндә ни булды дигәндәй җирдәгеләргә сәер карап, біраз шайқалып тұрды да, гүрсілдәп, мәшіт алдында ятқан қара тун үстіне келіп түшті. Түтінге уралған мылтығын тұтқан драгун Абдулладан 4-5 адымдағына еді. Егіт жәһәт кенә биштәрін салып атты, 2 сикірүдә тігінің янына барып жетті. Килешкә күтәрелгән тимердәй нык йодрыгы белән мылтыклының башына суқты. Драгун әхтә итми җиргә чүкте. Калганнары бер мизгелгә генә югалып калдылар да кисәк Абдуллага ташландылар. Ул аларның беренчесен тибеп йыкты, икенчесен баш аркылы тумырды. Сүлектәй килеп ябышкан өченчесен сугып ниңрәтте дә инешкә таба ыргылды. Тыкрык тулы халык, алар төркем булып янәшәдәге урманга таба йөгерәләр иде. Шулар артына төште. Әмма авылны чыгарга өлгермәде, артында туяк тавышлары ишетелде. Борылып караса, ат менгән 2 драгун кылычларын уйнатып аңа якынлашып киләләр. Аны моны уйлап торыр ара калмаган иде инде. Абдулла тыкрык буендагы имән киртәнең иң өстәгесен суырып алды. Артына борылды һәм өстенә килеп баса язган җайдакларга кизәнде. Ярсудан күзләре акайып чыккан атлар өркүп арт аякларына бастылар. Солдатларның берсе йыгылып төште. Ул да түгел, егет аны күсәге белән җиргә сылады, тирә-юньгә кан чәчрәде. Икенчесенә кизәнәм дип киртәсен күтәргәндә, тегесе борылып мәчеткә таба чаба иде. Нишләргә дә белми аптырап, авылга карап катты Абдулла. Урамнар әле һаман да кайный, әле аннан, әле моннан сыкрану катыш каргыш авазлары ишетелә. Азбанилар, жәлләтләр. Мәчет янындагылар кинәт җанланды, мылтыктан аткан тавышлар яңгырады. Абдулланың колагы төбеннән генә вышт-вышт итеп карлыгачлар очып үткәндәй булды. Төшенде егет, бу карлыгач түгел, үлем иде. Җитмәсә, дәһшәтле мылтыкларын алга төбәгән гаскәриләр төркеме ур дигән куәтле сүрән белән булайга таба кузгалды. Шул арада гөрсөлдәп мәчет манарасы авып төште. Бугаулы бәндә аның астында күмелеп калды. Абдулла кисәк борылып урманга омтылды. 5-10 сикерүдә серле яшеллеккә кереп югалды. Мулла кычкырып сөйләшүләреннән уянып китте. Ишек катында 2 сакчы шактый иркенләп гәпләшәләр. Тавышларыннан таныды батырша. Сөйләшүчеләрнең берсе иртәдән кизү торган солдат булса, икенчесе теге Явыз Хамутов иде. Бәй, кизү алмашыну вакыты җиткән. Димәк, тышта инде кич.
Алда яна йокысыз түн. Камераға таралған әшәкі истән сизді мулла. Хамутов бүгін дә салмыш иде. Кәйфінің шәптән икәнен үзе дә расларға ашықты солдат. Икәүдән икәү қалуларына ул сәкі қырыйына килеп басты, һәм күшәр башын Батыршаға ұрындырырға маташты. «Я, князь, хәлләр гүл кебек мә?» Батырша аның белән телгә килеп тормасқа уйлаган иде дә, Хамутовның әлеге сорау белән генә калмасын, төрле сүзләр белән мәсхәрә итәсен белгәнгә, тегенең аузын томалырга булды. «Гүл кебек үк түгелен, дуңгыз янындагы эт мисалында». Солдат аның кинаясын аңламас дип уйлаган иде Батырша. Аңгы-мингы башына барып җиткән икән. Хамутов караңгыда кармаланып, сул кулы белән мулланың киндер күлмәге изүеннән алды. Йодрыкланган уңы белән тоткынның йөзенә китереп сукты. Исерек кулыннан ничек кирәк алай котылып, Батырша таш диварга таба борылды. Сиптереп кан аккан борынын күлмәгенең итәге белән томалады. Сакчыга каршылык күрсәтү, яисә сүз әйтү турында уйлысы да юк. Бөтенләй изеп ташлаячак. Хамутов үзе дә шаманы арттырыбрак җибәргәнен төшенде бугай, тавышсыз, өнсез генә юкка чыкты. Тагы бераздан исә ишек катыннан аның иләмсез хырылдаганы ишетелде. Бишара тоткынга гайрәт рудан ләззәт алган сакчы вакты-вакты белән саташып, тәмләп йоклый иде. Булып алган хәл Батыршаның булай да алгысыган йөрәген ярсытты гына. Аяктагы бугауларны салырга да, шыпырт кына барып, буып ташларга кирәк кабахәтне. Аннан ни булса ул дип кайнарланды мулла. Ул инде уң аягындагы тимер буҗраны шуытып чыгара ук башлаган иде. Шул чак Хамутов нидер мыгырданды, сүгенеп алды. Батырша буҗраны ташлап шым булды. Иченнән генә дугасын укырга, Аллаһыдан сабырлык сорарга тотынды. Ишек буенда хырылдау кабатланды. Уянуын уянмаган икән хәсис. Дегенде тоткында шактый суынган, азмы күпме тынычланырга өлгергән иде. Әйләнеп шалкан ятты да, күзләрен караңгы түшәмгә төбәп, иреннәрен шәйни-шәйни нәфрәтле уйларына батты. Сәгать шамасы үтте микән, сакчының утыргычы шыгырдап куйды. Урысларга хас булганча яман авазлар чыгарып иснәде, урыныннан торды, сикергәләп алды һәм берни булмагандай караңгылыкка эндәште. Сиңа да салкынмы, такырбаш? Булай булса, иртәнгә кадәр туңып үләрбез без. Батырша җавап кайтармады. Хамутов исә ишекне дөбердәтеп ачты да каядыр чыгып китте. Күп тә үтмәде, ишек кабат ачылды. Утын алып кергән икән, аларны гөрсүлдәтеп мич буена ташлады. Кычагында балтасы да булган күрәсең, караңгыда ничектер чамалап, шакы-шукы чыра телергә, эрерәк утын агачларын яргаларга тотынды. Менә ул балтасын зыңгылдатып таш идәнгә атты да кабат чыгып китте. Шул мизгелдә Батыршаның миенә яшен суккандай булды. Балта! Менә ул аны иреккә алып чыгачак нәрсә. Аның белән әшәке Хамутовны теге дөньяга алактырырга да, чыкканда аралыкта очраганнарын дөмөктөрергә дә мөмкин. Ул үзе дә сизмәстән сәкесенә турып утырды. Ашыга кабалана аягындагы бугауларын салып атты һәм балтага омтылды. Нәкъ шул мәлдә янә ишек ачылды, кулына бер сусқы утлы күмер тоткан Хамутов килеп керде. Батырша ятагына чигенеп өлгерде. Мәгәр бугауларын кию мөмкинлеге калмаган иде.
тыңгына урнына ятып йоклаганга салышты. Сакчы күмерен мич ишенә бушатты да, аның өстенә чыралар куеп, пуф-пуф итеп өрә башлады. Менә ут тернәкләнеп китте, хуҗрада саран яктылык уйнап алды. Батырша күзенә шәүләләр биешкән мич буенда яткан балта чалынды. Нидер булды? Башта ансат кына кабынып киткән утыннар шуш-пуш килеп бераз яндылар да, сүрелеп сүнә башладылар. Хомутов башын мичкә тыгып һаман кешенә өрүендә. Ниятен тормышка ашыру өчен моннан да форсатлы мизгел булмавын сизенде Батырша. Ул кулындагы бугау чылбырларын күкрәгенә кысып тоткан хәлдә ипләп кенә урыныннан торды, ялан аяклары белән пси кебек кенә басып мич янына китте. Баягына балта күренеп алган турга иелде һәм кинәт зынҗыры шалтырап куйды. Хәтәрлекне сизенеп, Хомутов өтәләнә башын мичтән алды, турайып басты. Ләкин соң иде инде. Батырша балтаны эләктереп өлгерде. Кисәк мич ялкынланып китте. Хуҗрада яна күләгәләр биешә башлады. Шул әкияти иңгер-миңгердә каршында утын ярырга җыенгандай балтасын ике куллап башы өстенә күтәргән котышкыш бәндәнең шәүләсен күреп алды сакчы һәм шырыйлап кычкырып җибәрде. О бош! Сүзен әйтеп бетермәде, дәһшәтле балтаның үткер йөзе түбәсенә килеп төште. Әле мизгел элек кенә солдат Хомутов башы булып йөргән нәрсә икегә ярылып таш идәнгә тәгәрәде. Тирә-юньгә кан чәптерде. Батырша канлы балтасын тоткан хәлдә ишеккә ташланды. Әмма аны ачарга өлгермәде, аралыкта аяк тавышлары ишетелде. Тоткын диварга сыйынып, теге бәндәнең үтеп киткәнен көтте. Юк, узмады. Дөбердәтеп ишекне ачты һәм башын эчкә тыкты. Саран гына яктылыкта аның капрал Никитин башы булырга тиешлеген абайлап алды Батырша. Ләкин теге шәм яктысыннан кергән уңайга берни күрмиде булса кирәк. Һаман сузылып каравында. Кан исеннән исереп киткән тоткынга исә шул гына кирәк иде дә. Ул бар көченә кизәнеп, капралның муйнына чапты. Йөнтәс баш сәкегә таба чәчрәп китте. Канлы гәүдә исә бусагага аркылы барып төште. Аралыкта дапы-дупы йөгерешкән тавышлар ишетелде. Хәзер инде Батыршага барыбер иде. Тоткын каннан лайлаланган балта сабын кысыбрак тутты. Соңгы алышына әзерләнде. Бу минутта аның бәйдән ычкынган үгезгә охшап калган кыяфәтендә кыюлык һәм тәвәккәллек иде. Икенең берсе, я сакчыларны шапкалап, тураклап бетерә дә иреккә чыгып ычкына, я чын гәүгир булып көрәшеп үлә. Кайсыдыр ишеккә килеп капланды. Солдат Лазарев бугай. Бусаганы атлап үтәргә өлгермәде, алдында балта күтәргән өрәк күреп туктап калды. Тик чигенергә инде соң иде. Канлы балтаның ажгырып өстенә төшүен күрүдән бигрәк, ничектер туйып, Лазарев башын артка ташларга җитеште. Үткер тимер аның корсагын ярып кирде. Тирә-юньгә нәҗис исе таралды. Батырша канга һәм пычракка баткан балтасын тартып алып, турайып баскан гына иде. Йөгерешеп килгән сакчыларның дүртенчесе, Епифанов дигәне аның өстенә сикерде. Әмма йылгырлыкка килгәндә мулла да төшеп калганнардан түгел иде. Ул бер якка тайпылып өлгерде. Солдат сикергән шәпкә сәкегә барып таянды. Тоткын кәлтә җитезлегендә борылды һәм җан ачу белән тегенең башына орды. Вә әй хәсрәт, балтасы мәрхүмнең муен сөягенә эләгеп калды. Шуны тартып алырга маташкан арада, сакчыларның тагын берсе аның сыртына сикерде. Кулы белән тоткынны буып алды.
Батырша балтасын кулыннан ышкындырып җибәрде һәм аркасына сүлек булып ябышкан солдатны чөеп атарга маташты. Тик ул инде хәрәкәтләнүдән мәхрүм иде. Дистәгә якын Жыбаный аны һәр яклап урап алган, кысып тутарга өлгергән иде. Шул вакыт ачык ишектә кулына янып торган ике шәмле шәмдәл тоткан берәү күренде. Хыҗра эче тулысынча яктырды. Керүче камера уртасында кан күлешендә йөрелеп торган солдатларның урталыкта калган шал чәчле башка сугып алуларын күрде һәм кычкырып әмер бирде: "Отставить! Җибәрегез үзен!" Әмма әле генә канлы вахшатның шаһиты булган солдатлар тәмам йырткыч кыяфәтенә кергән тоткынны ычкындырырга ашыкмадылар. Офицерга әмрен кабатларга туры килде. "Отставить!" Сакчыларның башта берсе, аннан икенчесе, башкалары нишләптер уеп калган мәхбүсне калдырып, читкәрәк китеп бастылар. Менә соңгы солдат та яныннан китте. Баштан аяк канга баткан Батырша чайкала бераз басып торды да, гөрселдәп таш идәнгә ауды. Солдатларның берсе аңа ташланды. Өстенә иелеп, иңеннән алды. Тик нигәдер тоткынны күтәрмәде. Кулларын каккалый, акрын гына турайды һәм шыпыртлап диярлек әйтте: "Ул сап-салкын, әфәнделәр." Казаматта кабер тынлыгы урнашты. Солдатлар тын алырга да шикләнеп торган арада, ишек катында басып торган офицерның мыгырданганы ишетелде. Апоплексический удар. Йөрәк параличы. Һәр хәлдә актны шулай дип язарга кирәк.